15 апрель 15 yıl elek ol şol hatlı tetrendirgiş gün, ol şol hatlı motor günü yuza. Onu menge unutatırgan tugul. Menge unutulmaslıq gün. Tüven Yerke avulunda yaşauşu Zilere hem Aleksandr Mingaliyevlar üçün 2006 yılının 15 apreli menge yüreklerin telgelegen gün. Naq şol günni 21 yaşlık sülükte ulları Artur Çeçen soğuşunda batırlarша halak bola. Artur bizning birinchi ulubuz endi. Sasha bilan ikimizning birinchi ulubuz. Kütüp aldık, yaratып өстердік. Motor etip terbiyelep өстердік endi. Tertipli buldu endi ösken çaqta, bek tertipli bulup ösті. Eybet okudu, gel 5-ligine okudu ol. 7-ci klaska çaqlı отличник buldu. Ondan soň endi azrak 4-ler көріне başladı bir-iki. Texnikum bitirdi. Ondan soň institutqa kirdi, endi universitetda okudu bir kurs armiyaga ketkençe. Bizge anıq yardım eteydi endi bilikiden iş yaratıp ösті. Yardım etti, bütün işini de opayı bilen endi, opayı bilen gel birge buldular endi. Şol opayı yarataydı. Ol dostları mektepte de köp buldu. Көрші tirede de dostları köpeyi endi. Futbol bilen animasiya etti. Mektepten ok kapitan komanda bulup yürüdü. Armiyada çaqta da ol gel motor etip yazaydı hatlarını menge. Motor ettirip yazdı endi, bik köp etip yazdı. Telefondan gana söylemeydi, hatlar yazaydı köp ettirip. Bir de armiya turunda olama söz yazmadı bizge. Gel eybet, отлично, nravится deydi. Uşatıp, neytip служить etdi endi özü. Ağır tufrağa жеңіл болсын. Еске алмаған күн жоқ. Гел теге капюшонны киядырый ул. Шул нық исемдә калган. Куртка киядырый. Шун күргән сайын гел Артур көпек тыйыла торган. Яугерне иске алырга туганнары, хәрби туганлык ветераннары оешмасы вәкилләре, күршеләре, дуслары, укытучылары, югары Яркәйнең 1-нче гимназия укучылары аның йорт алдына җыелды. Ничек кенә авыр булса да һәркем үзенең якты хатирәләре, җылы сүзләре белән Артур Александр улын искә алды. Без аны армияга озаттык, исән кайтсын дип теләп озаттык. Ләкин бала исән кайтмады. 10 көнләп көттек без аның табут белән кайтканын, тимер табутта, поездларда кайтканын. Бүтән авыл гына түгел, бүтән район һәм Башкирия, Уфалардан да килгәннәр бит инде. Шушы баланы тилмереп көтеп, каршы алып, үзебезнең Яркәй зияратына илтеп күмдек. Нәрсә әйтәләм мин Артур турында? Нык матур, кояштай балайы, сап-сары, әтисенә ошаган 2 тамчы көбек булган бала. Нык акыллы балайы. Шуны берничектә күз алдыннан җибәреп булмай, аның нинди акыллы булганлыгына. Һәр вакыт нинди генә эш әйтсәң дә Артур беренче булды. Бер субботникны да калдырмайдыр. Бүтән эшне дә төгәл эшләйдер. Артур дип бер нәрсә әйтсәң, гел беренче җавап бирә торган. Гел ярар ди торган. Но бер алама гадәте бар. Берәрсен тиргәй башласаң, ладно, простите его ди торган. Он исправится ди торган гел. Менә шушы гадәте аны шушлай үлемгә китерде дә инде. Ул бит ул минага басырга тиеш булмаган. Шунда бергә булган иптәше белән мин бит очраштым. Ул иптәшен коткарам дип үзе минага барып баскан бит ул. Атасы анасына улы сабырлык. Ничә еллар шушы авыр жүк белән яшәп яталар. Картысы һәр вакыт поддерживать итә. Регина сеңлесе кияү менә барсы да авылдашлар барсы да поддерживать итәләр, районда да беләләр. Шуннан соң минем бик зур рәхмәтем була Флорис Тимермалиховичка. Ул шушындый әйбер оештыруың өчен Флорис. Мең рәхмәт сиңа, Алланың рәхмәте булсын. Так таш кую ул бер нәрсә дә түгел сыман инде ата-ана өчен. Но барыбер олы горурлык менә безгә горурлык. Шушлай итеп аларны онытмаганың өчен. Шушлай әйбәт итеп үстергән баланың игелеген күрәлмәделәр. Но ил тарафыннан хөрмәтләнделәр булар.
Батыр якташыбыз исемен мәңгеләштерү максатында яшәгән йортына тактаташ урнаштырылды. Каберенә тере чәчәкләр салынды. Тыныш калсын, әтәйнәсе сәламәт булсын. Ул һәрвакыт безнең йөрәктә саклана. Тынычлыкла, Артур. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.